2022 елның 16-18 март көннәрендә Бөтендөнья татар конгрессы 10нчы Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын уздыра. Быел әлеге җыенга Россия Федерациясенең 40 өлкәсеннән, шулай ук Татарстаннан 500 кече бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелачак. 3 көнлек программада дискуссия мәйданчыклары, пленар утырыш, Буа районына сәфәр каралган. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова видеоязмасында. Без һәрбер чара җыен алдыннан, менә бүгенге көндә дә Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгын билгеләп узган елны Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләр җыенын уздырабыз. Быел ул безнең 10нчы мәртәбә уздырыла. Һәм әгәр дә шушы дистә ел буена без төбәкләрдән шушы йөзләгән делегатларыбызны, эшмәкәрләребезне бу майдан туплый ала икән, димәк, аның бүгенге көндә дә актуальлеге дә, бүгенге көндә дә кирәклеге турында аңлатучы фактор. Әлбәттә, ел саен катнашучы делегатларыбыз да бар. Безнең инде аксакалларыбыз дисәк тә була, бик тәҗрибәле безнең эшмәкәрләребез, алар инде үз сүзләрен ныклап әйтүче, безнең шулай ук Бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы әгъзалары да катнаша бу җыенга. Һәм инде менә мин әле исемлекне яңа гына карап чыктым. Шунысы куандыра инде, бик күп яшьләр бар. Яшь эшмәкәрләр катнаша. Гомум алганда, Рәсәй киңлегендә, киңлекләрендә 4200 дән артык татар авылы бар дип әйтәбез икән, әлбәттә, 500 эшмәкәр инде ул бу авылларның бөтенесенә дә барып җитә алмаган сан. Безнең бит бу татар авыллары эшмәкәрләре җыенының оештыруның төп сәбәбе дә, әлбәттә, эшмәкәрлек, үзара тәҗрибә уртаклашу, элемтәләр урнаштыру белән бергә татар авылын саклап калу, авылларыбызда телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу мәсьәләләре белән бара инде. Татар конгрессы оештырган чара буларак без әлбәттә моңа беренче чиратта әһәмият бирәбез. Шактый гына авылларда быел мәчетләр ачылуы көтелә. Хәтта менә авылларда узучы сабан туйларында да бик күп төбәкләрдә инде хәбәрләр алабыз. 1100 еллыкка багышлап һәм конгрессның 30 еллыгына багышлап үткәрәчәкләрен игълан итәләр. Быелгы җыенда татар авылларында милли тормыш һәм рухи тәрбия мәсьәләләре, заманча инновацион технологияләр ярдәмендә җиләк-җимеш культураларын массакүләм үстерү мәсьәләләре, татар халкының традицион тәрбия системасын торгызу һәм яшьләрне базар шартларында эшмәкәрлек идеяләрендә тәрбияләү мәсьәләләре, авыл эшмәкәрләре җитештергән продукцияне эшкәртү һәм сату мәсьәләләре дигән дискуссия мәйданчыклары эшләячәк. Быелгы җыенның ниндидер үзенчәлеге бармы? Бүгенге көндә татар авылының киләчәге һәм үсеше турында әйткән вакытта, әлбәттә, аның таянычы һәм терәге ул авыл эшмәкәрләрендә. Чөнки менә үзегез күреп торасыз, илдәге бу барган шушы чолганышлар вакытында да иң беренче чиратта шушы азык-төлек мәсьәләсе, менә продовольственная безопасность дигән төшенчә барлыкка килде. Иң беренче чиратта ул менә шушы авылда җитештерелгән продукция турында сүз алып барыла. Һәм менә аның чишү юлы ул менә шушы эшмәкәрлектә, авыл эшмәкәрләрендә. Һәм аларны без эшмәкәрләр булган өчен генә тупламыйбыз. Менә инде 10 ел дәвамында әлеге эшмәкәрләрнең төбәкләрдә, җирлекләрдәге милли тормыштагы булган, милли тормыштагы булган рольләр турында сүз алып барыла. Алар менә үзләре тирәсендә аны менә туплый һәм бүгенге көндә дә милли тормышның үзәгендә алар. Программаның икенче көнендә катнашучылар Татарстан Республикасының Буа муниципаль районы авылларына сәфәр кылачаклар. Биредә алар җирле эшмәкәрлекнең хуҗалыклары белән танышачаклар. Шулай ук бу сәфәр җирле эшмәкәрләрнең эш тәҗрибәсе белән танышырга һәм эшлекле элемтәләр булдыру өчен дә ярдәм итәчәк. 18 март көнне Корстон сәүдә күңел ачу комплексында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында җыенның пленар утырышы узачак. Биредә шулай ук Россия төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарларыннан торган Татар базары күргәзмә ярминкәсе оештырылачак. Без Татар базары бренды астында Мөслим Сабан туеннан башлап җибәрдек. Зур күләмле шушы татар авылларында җитештерелгән азыкларны халыкка җиткерү площадкалары, майданчыклары. Һәм аның иң беренчесе Мөслим Сабан туенда, бөтен Россия татар авыллары Сабан туенда узды. Быел да без аны менә бу җыенда да, Корстонда шушы Татар базары дигән бренд аркылы уздырабыз. 7 номинациядә, 7 өлештән торачак, 7 блоктан. Бу сыйфат билгесе. Беренчесе национальная одежда, милли киемнәр. Икенче хәләл индустрия. Өченчесе сувенирная индустрия татарның. Дүртенчесе садоводство и бакчевая культура. Без моны беренче мәртәбә кертәбез. Монысына аерым тукталырмын. Национальная кухня. Без моның проектын уже 1-2 ел башлап җибәрдек һәм аларны аерым җибәрдек. Народные промыслы. Монысын без күптәннән алып барабыз. Һәм тагы бер проект керәчәк монда Сәламәт милләт. Сәламәт азык, сәламәт милләт, здоровая нация. Җыенда катнашучылар өчен мәдәни программа да каралган. Алар Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Аяз Гыйләҗев әсәре буенча куелган Өч аршын җир спектаклен карый алачаклар. Җыенның рәсми ачылышы 16 март көнне Татарстан Республикасы Фәннәр академиясендә узачак. Эшмәкәрләр дүрт төркемгә бүленеп эшләячәкләр. Ә без инде татарлар тапшыруында бу вакыйганы яктыртып барачакбыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан.